Пандемияга бәйле быелгы спартакиадада 4 уен төре дә ачык һавада узачак. Уеннар 6 февраль көнне биатлон ярышлары белән башланырга тиеш булса да, һава торышы гына камаучалады. Кышкы салкыннарга карамастан, авыл җирлекләре почти полный составта килеп, үзләренең спортсменнарын алып килеп катнашырга булдылар. Җәмәгать молодцы, бөтенсе булдыралар. 31-нче кышкы спартакиада үзенең эшләрен башлап җибәрде. Шул, безнең инде ул 27 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Спартакиаданың 7 февральдә старт алуы да юкка түгелдер. Узган якшәмбедә бөтен Россия кышкы спорт уеннары көне дә билгеләп үтелде. Ярышлардан инде мәктәптән бирле шоңгы белән заниматься итәм. Спорт школада укып, шоңгы командасында булган. Шуннан бирле спорт сөюен ташламыйча, спорт белән шөгыльләнеп, һәрбер ярышларда булган ярышларда катнашып яшибез. Шоңгыда күптән шуласызмы? Күптән түгел, яңа шаңгылар, яңаша шуларга өйрәнәбез инде. Спорт үзгәреп тора. Ул инде хәзер. Бәйге нәтиҗәләре буенча Исәнсев авыл җирлеге командасы 1нче урынны яулады. 2нче урында Түбән Табын авыл җирлеге, Мәтрә авыл җирлеге 3нче урынга лаек булды. Бу шимбәдә ярышлар итекле футбол белән район оешма предприятие командалары арасында дәвам итәчәк. Бәйге 9 сәгатьтә яшьлек спорт комплексы территориясендә башланачак. Спартакиада белән параллель рәвештә Кояшлык ял зонасында Татарстан чаңгы юлы ярышы да узачак. Якшәмбедә итекле футбол авыл җирлекләре командалары арасында оештырылачак. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.